Matbuat şurası degende biz elbette indi mastakule мәгълүмат şurası, ягъни журналистлар эшли торган матбугат şuraсын күз алдына китеребез. Газетамы, ул сайтмы, матбугат şurасының сайты. Ягъни теркәлгән матбугат şurасы. Теркәлгән белән теркәлмәгән арасында бик зур аерма бар. Менә хәзер мин сезгә әйтеп күрсәтәм. Без журналистлар барыбызда теркәлгән матбугат şurаларында эшлибез. Теркәлү узган дәүләттә законга буйсына, безнең бит инде массакүләм мәгълүмат чаралары турында закон бар. Без барыбызда закон буенча эшлибез һәм без үзебез биргән мәгълүмат өчен җаваплылык алабыз. Профессиональ журналистлар алар үзләре җиткергән мәгълүмат өчен җаваплылык алып эшлиләр. Теркәлгән матбугат чарасында. Менә мәсәлән блогерлар яисә ниндидер теркәлмәгән матбугат чаралар, алар үзләре биргән мәгълүмат өчен җаваплылык алмыйча эшлиләр. Ягъни ниндидер законнарга буйсынып эшләмиләр. Һәм менә монда шундый аерма килеп чыга. Теркәлгән матбугат чарасында журналистлар, профессиональ дәрәҗәдә дип әйтик инде, журналистлар, редакторлар, корреспондентлар, фотографлар, видеографлар, видеога төшерүчеләр, хәтта редакциянең ихтыяҗларын тәэмин итүче водительләр, барысы да менә шушы массакүләм мәгълүмат чаралары турында законга буйсынып эшли һәм мәгълүмат өчен җаваплылык алып, ул мәгълүматны халыкка җиткерә. Блогерлар тагын бер тапкыр кабатлыйм, бу җаваплылыкны үзләренә алмыйлар. Ни өчен массакүләм мәгълүмат чараларын популярлаштырырга кирәксең? Менә бу сорау туа бит. Халыкка чыннан да тикшерелгән дөрес информация җиткерелсен өчен. Әгәр дә массакүләм мәгълүмат чаралары популяр булмаса, әгәр дә халык аларны укымаса, карамаса, тыңламаса, кешеләр нинди мәгълүмат, нинди чыганакларда нинди мәгълүмат килә, шуңа ышанырга мәҗбүр булырлар иде. Һәм аларның ниндидер күренешләр турында дөрес мәгълүматы булмас иде. Шундый вакыйгалар була, шундый чорлар була, менә күбегез хәтерлидер, ковид, мәсәлән, ковид булды, пандемия булды. Менә шул вакытта массакүләм мәгълүмат чаралары дөрес мәгълүмат биреп бармаса, табиблар белән халыкны таныштырмаса, табиблар биргән киңәшләрне халыкка җиткереп тормаса, нәрсә булыр иде? Без хәтта саклык чараларын да белмәс идек. Шулай бит инде. Журналистлар менә шуның өчен җаваплылык алып, сезгә бу кагыйдәләрне, сезгә, сезнең гаиләләрегезгә, бөтен дөньяга дип әйтергә була, шушы кагыйдәләрне җиткереп тордылар. Массакүләм мәгълүмат чаралары популяр булган очракта дөрес мәгълүмат һәрвакыт булачак. Халык моңа шаный микән, теңә шаный микән дип интекмәячәк. Менә шуның өчен массакүләм мәгълүмат чараларын популяр тотарга кирәк. Массакүләм мәгълүмат чараларының популярлыгын билгели торган күрсәткечләр бар. Әйдәгез, менә мәсәлән, алыйк газетаны. Кагаз газетамы, журналмы? Әгәр дә сез аның ортындамы, алдындамы, без инде аны выходные данные дип атыйбыз, ачасыз икән, анда мәсәлән, шушы газетаны, журналны әзерләүче редакция күрсәтелә, редакторның исеме бар, корреспондентларның исемнәре бар. Һәм шунда ук, әгәр дә игътибар белән укысагыз, тираж дигән сүзне күрерсез. Һәм тираж дигән сүз янында бер сон торыр. Менә бу сон, тираж соны, ул газетаның һәм журналның популярлыгын билгели. Ягъни, менә 10 мең тираж белән чыккан икән газета, димәк, ул 10 мең гаиләгә барып җиткән дигән сүз. Димәк, аны 10 мең гаилә укый дигән сүз. Гаиләдә 2 кеше булырга мөмкин, 4 кеше булырга мөмкин, анда 6 кеше, яисә күбрәк булырга мөмкин. Шуның кадәр халыкның игътибарын били дигән сүз. Бу басма матбугатка кагыла, журналларга һәм газеталарга. Алыйк сайтны. Сайтта да бит инде безнең электрон газеталар, электрон журналлар, электрон матбугат чаралары урнашкан. Сайтның шулай ук аналитик системалары бар. Мәсәлән, Яндекс Метрика,
белән без Татмедиада Яндекс Метрика белән эшлибез инде. Әгәр дә Яндекс Метрикага яисә Live интернетка кирип карыйбыз икән, анда без күрәбез көненә ничә кеше безнең сайтка кергән. Ул сайтка кергән кешеләрнең яше нинди, җинесе нинди, кызлармы, алар егетләрме, ирләрме, хатын-кызлармы. Алар кайсы регионнарда, кайсы шәһәрләрдә, районнарда, хәтта авылларда яши. Шуны күрәбез. Тагын без күрәбез. Алар ничә минут бу сайтта булганнар. Алар нинди мәгълүмат укыганнар. Берсен укыганнан соң, бер мәгълүматны укыганнан соң, алар икенче мәгълүматкә күчкәннәрме, күчмәгәннәрме? Алар нинди мәгълүмат белән аеруча нык кызыксынганнар, без барысын да күрәбез менә бу аналитикадан. Һәм менә бу кешеләр соны шулай ук без бит инде бер сайтка көненә берничә тапкыр да кирергә мөмкин. Без менә иртән кирдек, кич кирдек, көндез кирдек, бу инде 3 тапкыр кирдек дигән сүз. Бу шулай ук популярлыкны билгели. Димәк, сайт яңартылып тора, димәк, халык белә, анда яңа мәгълүмат чыкканын, һәм ул аны ашада карый. Бу шулай популярлыкны билгели. Кешеләр саны һәм караулар саны сайтларның популярлыгын билгели. Инде алыйк радионы. Радионың һәм телевидениенең шулай ук күрсәткечләре бар популярлыкның. Ул рейтинг агентлыклары эшчәнлеге нәтиҗәсендә билгеләнә. Рейтинг агентлыклары кешеләрдән сораштырулар уздыра. Бу сайт, бу радионы яисә бу телевидениене, бу телеканалны күпме кеше караган. Шулай ук менә бу кабель телевидениеларында хәзер аналитик системаларда бар. Кайсы канал күбрәк карала, кайсы радио күбрәк тыңлана. Барысында билгели торган махсус техник чаралар бар. Һәм менә шушы техник чаралар эшчәнлеге нәтиҗәсендә шуларның ярдәме белән без масса күләм мәгълүмат чараларының популярлыгын күреп торабыз. Әлбәттә инде бөтен журналистларның иң зур хыялы алар эшләгән материалларны, алар язган мәкаләләрне, алар төшергән сюжетларны күп кеше карасын иде, укысын иде дип эшли һәр журналистта. Инде караучылар, укучылар, тыңлаучылар саны күбрәк булсын өчен, әлбәттә, мәгълүмат кызыклы булырга тиеш, кызыклы һәм файдалы. Моның өчен журналистиканың барлык жанрларында кулланырга кирәк. Журналистика ул бит инде сез беләсездер, ул һөнәр. Бу һөнәргә махсус укыйлар, университетта укыталар 5 ел. Без журналист булырга өйрәнәбез, мәгълүматның нәрсә икәнен өйрәнәбез, мәгълүматны нинди формаларда халыкка җиткереп булганын өйрәнәбез. Бу формаларның жанрларын өйрәнәбез һәм менә шуннан соң халыкка мәгълүмат җиткерүдә эшли башлыйбыз. Әгәр дә ниндидер жанрларны гына кулланып, кайберләрен кулланмасак, без халыкка кызыклы мәгълүмат бирә алмас идек. Әйдәгез бер мисал китерәм. Мәсәлән, әле 1 сәгать элек кенә булды шундый бер мисал килеп чыкты, һәм мин шуны сезгә сөйләргә булдым. Башкортстанның бер районында, нәкъ менә юл буенда машиналар үтә торган зур юл, 2 яктан урман, һәм шул урманда 2 адым ераклыкта гына аюлар көтүе. Бер 5-6 аю рәхәтләнеп йөриләр урман буенда, монда машиналар уза. Һәм менә монда бит инде берничә жанр барлыкка килә. Беренчесе шуның хәбәр. Шушы аюларны күргән кеше хәбәр яза, күргән журналист хәбәр яза, яңалык. Башкортстанның шул районында, шундый юлда, юл буенда аюлар йөри. Мәсәлән, аюлар йөри. Халыкка кызыкмы бу мәгълүмат? Кызык. Шуннан соң менә бу иң кыска жанр, төп жанр журналистиканың дип әйтегән төп жанрларның берсе яңалык жанры. Кеше шуны күрде, укыды, бу аңа кызык булды. Шуннан соң кешеләрнең ни сораулар туа? Төрле сораулар туа бит инде. Аюларны күргәч, бу кеше курыкмаган микән? Ул сөенгәнме, киенгәнме, борчылганмы, шатланганмы? Аның төрле сораулар туа, шулай бит. Һәм журналист хәбәр язганнан соң
икенче жанрга күчәргә мөмкин. Ул репортаж. Ул үзенең ничек нәрсә күргәне турында сөйли. Ул сөйли, мәсәлән, яисә яза. Менә мин бара идем бу авылдан теге авылга, менә шушы юл буйлап, карасам, юл буенда аюлар йөри. Бер аю кичкенәрәк, икесе зур, яннарында, мәсәлән, балалары да бар. Кичкенә аю балалары да бар. Күргәч курыктым. Ул юлдан машиналар күп уза. Һәм ул менә үзенең күргәннәрен җентекләп сөйли башлый. Үзенең нәрсәләр кичергәннәрен җентекләп сөйли башлый. Ул аюлар аңа караганмы, карамаганмы? Ул аюлар аны күргәч качканмы, качмаганмы? Барысында ул җентекләп сөйли репортажында. Һәм халыкка бу кызыкмы? Кызык. Әгәр дә хәбәр генә булып репортажы булмаса, бәлки ул алай кызык булмас иде. Чөнки кешеләрнең бит сораулары туа, һәм ул сорауларга җавап бирелмәгәч, ул сораулар кала, шулай бит инде. Кеше ул сорауларны барыбер онытмаска мөмкин, һәм бу мәгълүматны, бу сорауларга җавап табу өчен ниндидер башка мәгълүмат чараларына мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Шуның белән син җиткерәсе мәгълүмат, мәсәлән, мин сайтта эшлим дейме, минем сайтка киләсе популярлык ул сайтка килмичә кала, чөнки мин ул информацияны биреп бетермим. Шуңа күрә менә мәгълүмат чарасы кызыклы булсын өчен мәгълүматны төрле яклап бирергә кирәк. Төрле яклап, бөтен сорауларга җавап биреп, халыкның туачак бөтен сорауларын алдан уйлап, туктале, менә моннан соң бит мондый сорау туарга мөмкин, кешедә мондый сорау туарга мөмкин. Әйдә мин бу мәгълүматны да бирим, бу информацияны да бирим дигән шундый сорауларын уйлап, үзенә бер план төзеп, бу мәгълүматны биреп бетерергә тиеш кеше, журналист. Репортаждан соң тагын бер жанр туа әле монда. Ул да булса аналитика. Кешенең бит сорау туарга мөмкин. Ничек инде аюлар, кыргый хайваннар кешеләрдән курыкмыйча юл буенда йөриләр? Моның турында галимнәр нәрсә дип әйтер иде икән? Моның турында, мәсәлән, кешеләр, ниндидер белгечләр нәрсә дип җавап бирер иде икән? Дигән сорау туа бит? Туа. Һәм журналист тагын бер жанрга күчә, аналитика жанрына. Ул булырга мөмкин. Интервью, мәсәлән, ниндидер бер белгеч белән аналитик интервью. Яисә ул белгечләргә шалтыратып алардан сорый. Менә безнең бер укучыбыз, мәсәлән, аюлар күргән, һәм аның соравы туган. Ничек бу аюлар машиналардан, кешеләрдән курыкмыйча юл буенда йөриләр икән? Бу нәрсә белән бәйле? Бу бәлки ниндидер табигый катаклизмнар белән бәйледер. Бу бәлки климатның җылынуы белән бәйледер. Тагын моның нинди сәбәпләре бар икән? Менә шулай итеп мәгълүматны җыя-җыя, күрәсезме? Күпме яңа мәгълүмат, яңа сорауларга җаваплар туа. Менә журналист менә шулай колачлы итеп карарга тиеш мәгълүматкә. Шул вакытта ул эшләгән матбугат чарасы кызыклы һәм популяр булачак. Әлбәттә, мин журналистикада эшлим икән, әлбәттә инде кумирларым бар. Мине журналистикага гомумән кумирлар китергән дияргә була. Һәм һәрбер журналист та шулай дип җавап бирер иде. Журналистика ул шундый һөнәр, аны күреп алдан башта ул һөнәргә гашыйк булырга кирәк. Гашыйк булсын өчен, гашыйк булыр өчен ниндидер кумирларың булырга тиеш. Өлге журналистлар. Без мин мәктәптә укыганда «Аргументы и факты» газетасын бик ярата идем. Олырак классларда укыганда инде. Аңа кадәр «Пионерская правда». Мин ул авторларны хәзер хәтерләмим дә, ләкин менә бу матбугат чаралары, «Пионерская правда»ның ничек эшләве, «Аргументы и факты» да ничек итеп мәгълүмат бирүләре мине бик кызыксындыра иде. Шул мине журналистикага китерде. Инде хәзерге журналистларга килгәндә, әлбәттә, минем татар журналистлары минем кумирларым дип җавап бирәсе килә. Бик яратып укыйм Рузилә Мөхәммәтованы. Яратып укыйм аның рецензияларын, аның репортажларын. Мин аны өчен профессионалга саныйм. Бик яратып укыйм Рәмис Латыповның материалларын. Чөнки җиренә җиткерелгән эшләр,
Гомумән менә бу тат медиада бик профессиональ журналистлар эшли һәм кумирлар алар арасында күп әлбәттә. Журналист, әдип дәрәҗәсенә җиткән журналистлар бар. Галим дәрәҗәсенә җиткән журналистлар бар. Мәсәлән, Вахит Имамов. Ул безнең Мәдәни җомга газетасының баш мөхәррире, аны журналист дип кенә дә әйтеп булмый, ул тарихчы, ул язучы, ул әдип. Шундый бик киң колачлы шәхес, әлбәттә инде ул минем кумир, Яисә Ләбиб абый Лерон. Ул безнең Мирас журналының баш мөхәррире. Шулай ук әдип дәрәҗәсенә, аксакал дәрәҗәсенә җиткән журналист. Алар барысы да минем кумирлар. Һәр кешегәме, һәр журналисткамы, журналист булырга теләгән кешегәме? Беләсезме, менә кызганычка каршы мин аны күптән түгел генә ачтым ул китапны һәм шуны әйтәсе килә, ул аерым китап булып та басылып чыкты. Кытатыгу белек китабы. Юсуф Баласагуниның. Әгәр дә сез ул китапны табып көненә хәтта 2 юлын булса да укый башласагыз, тормышның бик күп мәгънәләре ачыла. Мин аны хәтта 6-нчы сыйныфта укыйсызмы, 3-нчы сыйныфта укыйсызмы, 11-нчы сыйныфта укыйсызмы, барыгызга да укырга киңәш итәм. Чөнки мин менә хәзерге вакытта нәрсә күрәм, әйме? Ниндидер көнчыгыштан кергән, яисә Европадан кергән, Америкадан кергән мотивацион дип әйтәбез. Мотивацион китаплар бик популяр. Һәм татар авторларының китаплары, татар авторлары, гомумән менә бу дөнья күләм танылган бик билгеле авторлар арасында югалып кала. Безнең халык күпме гасырлар кичкән, нинди бай тарихлы, нинди мәгърифәтле, укымышлы халык һәм безнең үзебезнең дә шундый китаплар бар. Мин беләм, яшьләр укый хәзер. Нинди китаплар укыйлар яшьләр, мотивацион. Мәсәлән, Ответ дигән китапны укыганнарын беләм инде. Олрак яшьтәге мәктәп балалары һәм студентлар. Яисә Ниной дигән китапны бик популяр дип беләм, укыйлар яшьләр арасында. Менә сез Кытатыгу белекне укып карагыз. Аның тирәнлегенә шок катырсыз. Ул Ниной һәм Ответ китаплары ул Кытатыгу белек янында якында тормый. Тагын киңәш итәр идем Туфан Миңнуллинның Рубагыйларын укырга. Шулай кыска жанр, ләкин анда күпме акыл сыйган. Аның менә рус телендә чыккан, хәтерләмим инде, цитаталар китабы бар. Цитаталар инде парчалармы, кыска жанрлар. Көненә берне укып, көне буе уйланып йөрсәгез дә, ул бик күп белем, бик күп мәгълүмат бирәчәк сезгә. Беләсезме, минем моңа бер җавап. Журналистлар күп булмый. Ләкин һәр журналистлык да бийек буласы килә. Журналистик ул шундый һөнәр, анда танылырга теләгән, бийек булырга теләгән кешеләр генә килә ул һөнәргә. Шын менә, шын журналистны алганда танылырга теләмәгән, үзенең иҗатын халыкка җиткерергә теләмәгән бер яхшы журналистны да мин белмим. Шуңа күрә, әгәр дә кеше үзен бийек һәм укымышлы дип саный икән, без аңа алай кырыс итеп карамыйк әле. Алар күбәеп китсеннәр. Кешегә яши, әкренләп төплелек тәкерә, акыл керә дип әйтик инде. Алар бәлки күпмедер вакыттан соң масаюдан туктап, һаваланудан, йолдызлыктан туктап, бик яхшы журналистлар, төпле, аксакал дәрәҗәсендәге яхшы журналистлар булып китәрләр. Йолдызлану журналистка хас әйбер булсын. Киңәш бирер идем куркмаска.
Батыр булырга. Менә журналистиканы, журналистларның эшчәнлеген закон билгели. Мин әйттем инде. Законда тыелганны эшләргә ярамый. Законда тыелмаган эшләргә ярый. Ягъни менә монда батырлык, курыкмау, халыкны яклау, якларга теләү, үз сүзеңдә тору, принциплы булу. Менә булар барысы да бик мөһим сыйфатлар журналист өчен. Журналист язарга да, сөйләргә дә, күрсәтергә дә өйрәнер. Ләкин аның менә төп сыйфатлары булмаса, ул гаделлек ярату, батырлык, халыкка файдалы булырга теләү. Менә шушы төп сыйфатлар булмаса, ул яхшы журналист була алмаячак. Хәзерге вакытта хэштегларны без социаль челтәрләрдә кулланабыз. Һәм беләсезме, хэштегларның трендлары бар. Мәсәлән, 4-5 ел элек бер тыелган соцшелтәрләрдә, без беләбез инде тыелган соцшелтәрләрне, хэштеглар бик яхшы эшли иде. Куясың икән 5 хэштег, кешеләр ул мәгълүматны эзләгәндә, мәсәлән, эзләгәндә керәләр бит инде соцшелтәргә, эзләйләр ниндидер мәгълүмат. Мәсәлән, новости Казань, Казанда яңалыклар. Алар хэштеглар буенча эзләп таба алалар иде. Шуннан соң бу мөмкинлек юкка чыкты. Һәм менә соңгы 1 елда бу мөмкинлек яңадан кайтты. Һәм шул ук тыелган соцшелтәр турында әйткәндә, бер фишка әйтим әле. Анда 30 хэштег куярга була. 30 хэштег. 30 хэштег буенча кеше эзләсә, сезнең мәгълүматны табарга мөмкин. Һәм тагын бер үзенчәлеге бар. Шул 30 хэштегны куйганнан соң, сез аны сүртеп, ул комментарийны сүртеп, яңадан тагын 30-ны куясыз икән, хэштеглар саны 60-ка җитә. Чөнки сез хәтта алып аткан хэштеглар да, алар соцшелтәр хәтерендә кала. Шулай итеп без 30, 60, 90, хәтта 300, 500 хэштег та куя алабыз бүгенге көндә бер постка. ВКонтакте соцшелтәренә килгәндә бер 5 хэштег куйсагыз, бик яхшы булачак. Алар шулай эзләү системаларына тәэсир итә, һәм хэштеглар буенча сез мәгълүмат таба аласыз. Шуңа хэштегларның роле бик зур. Без алардан баш тартмыйбыз. Белгечләр төрле фикерләр язсалар да, практика шуны күрсәтә, бу хэштеглар бик яхшы эшли. Еш хаталар ул тикшерелмәгән мәгълүмат. Тикшерелмәгән мәгълүмат һәм ничек дип әйтим, менә белгечләр тарафыннан расланмаган мәгълүмат бирү бар. Ягъни журналист күргән, үзенең бер фикере булган, үзенең ниндидер нәтиҗә чыгарган, белгечләрдән сорап тормаган. Бу чыннан да шулаймы? Һәр журналистның критическое мышление дип атыйбыз инде без аның татарчасы ничек буладыр аның, тәнкыйди фикерләү буладыр инде ул. Һәр журналист мәгълүматкә шикләнебрәк карарга тиеш. Һәр мәгълүматкә шикләнеп карарга кирәк. Менә без күргән, ул нәкъ без күрмәгәнчә булырга мөмкин. Менә шушы тикшереп бетермәү журналистларның төп хатасы дип әйтергә була. Тикшерергә кирәк. Сез күргәнсез икән инде, конфликт күргәнсезме сез анда? Ниндидер нәтиҗә чыгарганчы, ике якның да фикерен белергә кирәк. Ике якта аңлатырга тиеш, ни өчен чыккан бу конфликт. Шуннан соң әле, әгәр дә барыбер аңлашылмаучанлыклар кала икән, белгечләр, ниндидер экспертлар бу конфликтка карата үз фикерләрен әйтергә тиешләр. Менә шуннан соң дөрес мәгълүмат картинасы барлыкка килә. Һәм менә шуннан соң гына мәгълүматны халыкка җиткерергә була. Мин үземә бик таләпчән. Мин үземә дә бик таләпчән. Хезмәткәрләргә, хезмәттәшләремә дә бик таләпчән. Чөнки мин журналист буларак җаваплылыкны тоям. Мин беләм, мин масса күләм мәгълүмат чарасы белән эшлим. Масса күләм дигән сүзне аңлыйсыз бит, әйеме? Ул
сен жеткерген мәгълүмат бик күп кешегә тарала дигән сүз. Һәм менә бу җаваплылыкны тоеп эшләгәндә әлбәттә таләпчәнлексез булмый. 20 елдан соң мен өзімні журналист итеп күрәм. Мен хәтта Татмедиада эшләячәкмен, мен массакүләм мәгълүмат чарасында эшләячәкмен, башка җирдә эшләячәкмен, яисә бер җирдә дә эшләмәячәкмен, мен барыбер журналист булып калачакмын. Чөнки кеше журналист булып туган икән, ул аннан котыла алмый. Мен өземне журналист булып күрәм. 20 елдан да минем әлбәттә тәҗрибәм белән уртаклашасым килә, яшьләр белән, студентлар белән. Шуңа күрә мен үземне мөгаллим итеп күрәм. Менә шулай. Мин бирем алып килдем. Хәзер ул бик кызыклы бирем булачак сезгә. Менә бүләге. Монда 48 төсле фломастер. Махсус шундый коробкада, тартмада. Сезгә ошар дип уйлыйм. Һәр вакыт кирәкле бер белән мәктәптә укыганда бирем мондый. Бүгенме, иртәгәме сез бит инде урамга чыгачаксыз, әйеме? Менә мин сезгә аюлар турында сөйләдем. Аюлар турында. Кеше кызыксынган, туктаган һәм аюларны күзәткән. Сез дә урамнан йөргәндә нәрсә беләндер кызыксынасыз. Иң беренче күзегез нәрсәгә төшә? Нәрсә белән кызыксынып сез шул мәгълүматны бүлешер идегез? Мәсәлән, менә берничә мисал китерәм. Урамнан барасыз, хаталы элмә тактасы күрәсез. Ул татарча язылган, ләкин ул хаталы. Мәгълүматмы? Мәгълүмат. Кызыксындырамы? Кызыксындыра. Бүлешергә буламы? Бүлешергә була. Расланганмы? Расланган, чөнки урамда элмә такта һәм анда чыннан да хата. Яисә сез урамнан барасыз, канализацияның капкасы ачылган булырга мөмкин. Мәгълүматмы? Мәгълүмат. Файдалымы? Файдалы, чөнки сез бу проблемага игътибар юнәлтеп, кешеләрне хәтта коткарып кала аласыз. Караңгыда ул юллардан йөргән кешеләрне, шулай бит? Ниндидер менә шундый бер яңалык күрергә кирәк урамда. Әгәр дә сез аны бик тиз күрәсез икән, димәк сездә журналистикага сәләт бар. Үзегезне тикшерүдә булыр бу. Менә иң кызыклы мәгълүмат күргән, иң кызыклы без аны инде аяк астында яңалык күрү дип атыйбыз, журналистлар. Мин студентларга да еш бирәм менә бу биремне. Аяк астында яңалык тиз күреп аласыз икән, иң кызыклы яңалык күреп алган кешегә менә шушы бүләк булачак.